Башкортостандың мәдәни тормышында Тамга бренды ныклы урын ала бара. Халыкара башкорт милли киеме осталары конкурсы 2нче ел рәттән тап шул исем астында үтә. Оештыручылар Мәдәният министрлыгы, Республика халык иҗады үзәге, Милли музей сарага зур әһәмият бирә, уны югары кимәлдә узгара. Конкурстың идеяһы күптән туган, сит республика һәм өлкәләрнең тәҗрибәһе өйрәнелгән. Күптән инде барлыкка килгән идеяны, шуны боюмга ашырыр өчен әзрәк безгә эшләр кирәк ине. Тарихи яктан да безнең фундамент булырга тиеш ине. Без күп кенә эшләр әлбәттә башкалар республика халык иҗады күптән алып. Һәм менә әйтергә кирәк, Аллага шөкер, безнең шундый министрлар бар, Амина Инеевна, һәм безнең кураторларыбыз, правительствола, хөкүмәттә һәм безнең башлыгыбыз Ради Фәрит улы Хабиров үзенең премьера менән әйтәгәндә ошо эште башланы. Менә шундыйрак костюмнар бүген без төрле урында күрергә мөмкин. Безнең бөтен власть структуралары ошо костюмда йөриләр. Бөтен администрацияларда, хакимиятләрдә, хөкүмәттә баралар ошо костюм. Әлбәттә ул зур пропаганда. Шуга без ошо зур поддержка менән әйтәйек, ошо конкурсты булдырдык. Унда бит финанс сыгымдар ялып итәргә кирәк. Һәм безнең ошо конкурстың күп өлеше ул әлбәттә безнең призовой фонд. Конкурста катнашу һәр дәгъвасыннан матди сыгымдар талап итә. Милли кием тегү һәм уны тарихи дөрестлектә тергезү арзан шөгыль түгел. Шул йәһәттән приз фондының җитди булуы бик мөһим. Әйтәйек, Гран-при 300 сум күләмендә билдәләнгән. Беренче, икенче, өченче дәрәҗә дипломдар 150 һәм 20 мең сум премия менән ныгытылган. Ул ниндәйдер бер импульс булып тора, ынтылыш дип әйтәйек, безнең яшьләребезгә һәм безнең менә гомер буена энтузиазм белән яшәгән, ошо костюмды тергезү буенча һәм гомумән костюмды пропагандалау булып эшләгән безнең апайларыбыз, агайларыбыз, шул безнең әлеге киләһе безнең поколение дип әйтәйек, яшьләребез, менә уларга шул көч булып торачак. Һәм менә былтыр без беренче тапкыр ошо конкурста яһаган мәлдә безнең күп эшләребез ул сәхнә костюмнары иде. Һәм әлбәттә без карарга тырыштык һәм финал турга алырга тырыштык инде этнографический, тарихи костюмдар да барга. Быел безнең 2% ошо конкурс эшләре, улар 1200-дән ашу. Әйтергә кирәк, улар барыһы ла безнең этнографик һәм тарихи костюмдар, бөтенләй реконструкция менән тарихи источникларга басылып эшләнгән. Шуңа күрә без уныңнан бик шатбыз. Быел конкурс сентябрьдә игълан ителде. Хайлап алу туры онлайн форматта үтте. Абруйлы жюри 2 көн дәвамында 200-гә якын останың эшләре белән танышты. Бары 36 эш финал турында катнашу хокугы алды. Авторлар үз эшләрен 5 номинациялар тәкъдим итте. Балалар киеме номинациясында Силәбе калаһыннан Зәлия Исәкәева, Кырмыскалы районыннан Гүзәл Искәндәрова, Өфөнән Фәниса Миңлегалимова һәм Зөлфия Насырова, Миякә районыннан Гөлнур Сөләйманова финалда сыгыш яһау хокугын яуланы. Мәскәү өлкәһеннән Гөлназ Курамшина конкурска интернет аша бәйләнешкә сыкты. Вдохновилась я фотографиями Круковского, Прокудина-Горского и Светланы Николаевны Шитовой. Бына малайдар киеме. Был үдебезнең якка гына хас булган, йомры, түбәтәй, хырылган, аягында ката. Был безнең йомран табыны ыруына гына хас булган хаситә. Нагрудные украшения сельтер, хаситә. На хаситә пришивали оберег. Первый костюм – это костюм зауральских башкир. За основу я взяла фотографию с Национального музея Республики Башкортостан 1930 года. Там запечатлена девочка с Аргаяшского кантона. Смотрите, какое качество. Пропорции соблюдены. И ДНК башкир. Вот оно все здесь. Беренче елда балалар азрак булга, быелгы елда безгә куаныч булды. Балалар киеме буенча бердән күбрәк булды. Силәбе өлкәһендә катнашкандар булды. Һәм ул югары кимәлдә. Ошо безнең һәммәбезне лә куандырды. Конкурстың бүләкләү тантанаһы башкорт теле көнендә үтте һәм был символик төс алды. Чөнки милли кием, телебез, йолаларыбыз кебек үк асылыбызны билдәләй торган төшенсә. Кием осталары конкурсы рухыбызны, милли үзаңды ныгытып, телебез үсешенә лә туранан-тура йогынты яһай дип билдәләне жюри әгъзалары.
Максаты буның бер генә максат түгел. Бердән безнең милли киемебезне тарихка таянып, комарткаларга таянып тергеду булга, икенчесеннән нисектер заманга яраклаштырып, яшьтәр киеп йөрерлек итеп, безнең милли киемде бозмай, башка милләт бирәкләре белән буймаенса, шуларны хаклап алып калу. Шуңа күрә максаты бик зур һәм киң. Сәхнә киеме ул сәхнә киеме булып калырга тиеш. Театрдагы ул театр булып калырга тиеш. Әмма менә кадимге көндә лә без барыбер үзебезнең милли киемдәр белән йөрһәк, ул нисектер күңелгә якын. Силәбе өлкәһенән килгән Зәлия Исәкәева конкурста 3нче дәрәҗә дипломга лаек булһа, Өфөнән Зөлфия Насырова 1нче урын алып, 100 меңлек сертификатка ия булды. Мен бик шатмын, мен бик бәхетлемен. Әлбәттә, мин бик тырыштым. Мин 2012 елдан шөгыльләнәм. Иң башта өлкәннәр өчен кием, үзем өчен гидәүстәр тегә торгайным. Хәзер инде Тамга конкурсына балаларыма, кызларыма киемдәр тегеп катнашырга. Алла бирһә, 2нче елга ла идеялар, пландар бар. На этот конкурс меня настроил мой куратор, очень известная личность, челябинский Акулов Александр Анатольевич. Посмотрел мои работы, которые я сшила, и он мне предложил, почему бы не поучаствовать. Вот. И я, конечно, сомневалась, что я только начинающий мастер, вот, но попробовала, вот так получилось. То есть мне очень нравилось именно башкирские костюмы шить, изучать эту тему, продвигать у нас в Челябинске. Тамгала мен йөрәк кушу буенча күп эшләр эшләйм, но шуларны күрһәткем килә халыкка. Шуларны насигәм, кулъяулыклар сигәм, студия селтәрдә йөрим. Алар әйттеләр, әсә һиндә катнаш дип. Шуңа мин катнашырга булдым. Мин моны ошындай румынский һәм башкорт сәнгатен бергә эшләп күрһәтәм. Менә бу минең камзолым, ә минең дә идеүләр бар. Хәситәм бар бунда, башкорттыкы бит инде барыңга. Но румындың кружевын кушып эшләйм. Катнашам беренче тапкыр былтыр караным, күрдем. Безнең кызлар катнаштылар, куанып утырдым. Эй, куандым шукалар. Тамгала еңү һеҙҙең өсөн мотлаҡмы? Тырыштык шуның өсөн. Катнашу мотлак. Тырышабыз. Үзеңде күрһәтү мотлак. Ярай, һеҙгә уңыштар, һеҙҙе көтәләр. Рәхмәт. Нисек булды бу? Заманса автор костюмы номинация финалын әүҙем ағайнайҙарыбыҙҙың береһе, Селтәр студияһы ағзаһы Альбина Хажим ҡыҙы Исхакова асып ебәрҙе. Ул румын һәм башҡорт сәнғәтенең синтезы булған ҡул эштәрен тәҡдим итте. Макраме техникаһында башҡарылған хәситә, ҡыҫҡа камзул, түшелдеректәрҙе жюри ағзалары һоҡланып күҙҙән кисерҙе. Бул коллекцияны эшләр алдынан әлбәттә мин бик тулҡынландым, катнашырга микән, юҡ микән дип аптыраным. Сөнки анау ҡоруғыр вирус йығып алып ҡуйҙы. Ярай, бирешмәнем, эшләнем. Альбина апай Башҡортостанда ғына түгел, бөтә Рәсәйҙә йәшәгән өләсәйҙәрҙән дә алдан барыусы, барыһын да уҙҙырған иң шәп, дәртле апайҙарҙың, оҫта бикә өләсәйҙәрҙең береһегеҙ. Өфө дәүләт нефтехник университеты студенткаһы Констанция Лякина өсөн тамға тәүге конкурс. Шуға ла бик тулҡынландырғыс ти ул. Балаларҙа сабый саҡтан милли кейемгә, йолаларға хөрмәт тәрбиәләргә кәрәк. Шунда ғына рухи һәм матди ҡомартҡыларыбыҙ юғалмаҫ, быуындар сылбыры өҙөлмәҫ, ти йәш дизайнер. Наша коллекция называется «Красный восход». Для нас дети ассоциируются с восходом солнца. То, что солнце самое важное, что у нас есть, наверное, на планете, так же, как и дети. Вот, поэтому такое название. А красный у нас основной цвет коллекции. Эти конкурсы очень сильно важны, на мой взгляд. Это огромный стимул для дизайнеров, да и вообще для людей. Родители тоже приезжали со своими детьми, это очень интересно. Я считаю, что этно нужно поддерживать в нашем мире сейчас для сохранения. Если мы этого не будем делать, то это все утратится. Я знаю много дизайнеров, которые работают в этом стиле, вот именно молодых, в возрасте от 20 до 25 лет. Вот, поэтому прекрасно. Тамға тәжрибә менән йәшлек осрашыр майҙан.
Өлкән буын осталары менән яңа эш башлаган дизайнерлар арасында тиң ярыш бара. Осталыкта береһе лә хыр бирмәй. Альбина Хажим кызы Исхакова менән Констанция Лякина заманса автор костюмы номинациясында 2нче урынга лайык булды. Ырымбур өлкәһенән килгән Зилә Яркова башкорт дебетчәләренә заманса сагылыш биргән. Кәзә дебетенән бәйләнгән күлдәк, пончо, болеро, кардиган, сноуттарда яшьтәр дә зур теләк белән киясәк дип белдерде иң яшь жюри әгъзаһы Сәлимә Усманова. Өфеннән Роза Юлдашбаева тәкъдим иткән заманса костюм һәм хатын-кызлар сумкаһы хатта дизайнер иратты ла битараф калдырманы. Роза Рафик кызы заманында Мәскәүдә белем алган. Озак елдар Өфеләге мода йортында, Агыйдел башкорт халык кәсепләре предприятиеһендә, Салават ательеһендә эшләгән. Хәзер үҙаллы милли кейем өлгеләре тудыра. Мин бит былтыр бер урында алдым. Менә минең киемдәр, менә манекеннарда киендергәннәр. Анда направление икенче. Был мәктәп надо более современный дип икенче юлда алдым. Тамга конкурсында Роза Рафик кызы беренче дәрәҗә дипломга һәм 100 меңлек сертификатка лайык булды. Эш миңа бик охшай. Минем үз икенче планнарым да бар инде. Алла бирһә. Яңа киемдәр эшләргә. Үз кулым белән сигелгән булган. Менә әле мин быел башланым уже ифәпле сигү. Миңа шул бигрәк охшай инде хәзер. Аллага шөкер, аны күтәрә башланалар. Әлбәттә охшай, чөнки мин үзем сәнгать кеше, мин биюсе. Төшендеректәр эшләйм мин тагылар, шуга мин үзем дә тагып йөрәм. Миңа ул охшай. Бындай конкурслар әлбәттә кирәк. Башкорт сәнгатен үстерүдә был зур өлеш индерә. Я работаю здесь как модель и представляю, получается, модельеров, в которых нарядах я сейчас нахожусь. А так я айтишник. Во времена учебы в университете я, получается, познакомился с девочками с модельного агентства Bash Beauty. И вот так вот потихонечку, помаленечку попал сюда. Вот этот мандраж на сцене, вот это вот самое, наверное, такое запоминающееся, что есть. Milli kiyim bizning g'ururligimiz, milli kiyim bizning madaniyatni o'stirib uchun, bizning tarixi, madaniyati bitində illik-illikdən bizning ota-babalarimiz, әти-әниlərimiz şuşa kiyimlərini bizə miras edib tapşırğan. Min özüm Tünyak-Künbaş Bашкорттымын. Şuşa kiyimni mənə Zülfiyə Rəşid qızı Krasnova tikdi. Min bu kiyimni tiktirib kiyimə bik g'ururlanam, həm işimdə bik күп кулланам. Безнең менә орнаментлар белән аерыла. Нинди матур орнаментлар. Туймазы районы астаһы Зөлфия Краснова Төньяк-Көнбайыш башкортларына хас кейем өлгеләре тәкъдим итте. Әбиәли Хылуы Нәсимә Кәримова Тамга конкурсына Кускар бидәкле башкорт катын-кыз камзулдарын алып килгән. Конкурстың финалында Мәскәүдән Zoom аша катнашкан Нурзилә Сәлихова етегән брендының төрле яшьтәгеләргә тап килгән милли орнаментлы, уңайлы, заманса киемдәре белән таныштырды. Сибай калаһыннан Гөлнара Фәрваз кызы Тажетдинова һөнәре буенча укытучы. Мәктәптә Сибай институтында халык кәсепләрен өйрәткән. Хаклы ялга сыккас, яраткан шөгыле белән ныклап мауга башлай. Башкорт милли киемен бидәүдең борынгы ысулын тергезгән. Эксклюзив модельләр җитештерү белән бер рәттән Өфелә Урал галереяһында осталык дәресләре бирергә лә өлгерә. Первая коллекция «Мама-дочка», Малика. Мне хотелось, чтобы дети с малых лет видели красоту наших орнаментов, видели, как их можно носить. А вторая коллекция называется «7 девушек». Ну, конечно, она посвящена этой легенде. Она пронзительная такая до души, и мелодия, и сама история. И в этой коллекции я хотела показать, что потомки этих 7 девушек вернулись к нам. И воссоздали не только, передали нам не только танцы потрясающие, но и потрясающие орнаменты,
чтобы мы их берегли, передали будущим поколениям. У меня же дед был портным, у меня шитье в генах. И я обосновала творческий мастерской «Хараус». И там вот в настоящее время создаю современное платье с башкирскими орнаментами. Использую очень старинную технику, хотя она не характерна была для башкир. Это техника верховой набойки по ткани, но тем не менее она позволила мне вот нанести вот эти орнаменты на современное платье, и каждое платье выполнено в единственном экземпляре. Тамга башкорт милли кийими осталары конкурса жюри составы буенсала. Катнашучылар география хаяһәтенән дә халык ара статуска тулыһынса тап килә. Халық ара статусын акпай, чөнки бүген безнең катнашучылар гына араһында гына түгел, безнең жюри агзаларында ла бүген 4 безнең дусларыбыз, ул Кыргызстан, Үзбекстан, Польша һәм Германиянан тура эфирдә безнең онлайн форматта Zoom дип әйтәбез хәзергесә. Алар безнең белән бергәләр. Уларның безгә әйткән һүзләре, ошо конкурстың һыгымтаһы, конкурс барышы эшләрен шул критиканы без бик яхшы кабул итәбез, чөнки безгә үтергә кирәк. Әҙерәк күңелде кырганы шул булды. Безнең күрше генә өлкәлә Татарстан Республикаһында милләттәшләребез яшәй бит инде күп кенә. Район булып яшәгәннәр лә бар. Әмма Татарстандан бер генә катнашучылар булманы. Силәбе өлкәһеннән, Курган, Пермь краеннан, Ырымбур өлкәһенән, Мәскәү калаларынан катнаштылар. Хатта сит илдән дә, Италиянан, Казахстандан, Төркиянан катнаштылар. Безнең Мәскәүдә үзебезнең поездыбыз бар бит, метрола. Һәм менә 5-6 вагон ул безнең Тамга конкурсының лауреаттары, шул костюмдар булган. Без Алла буйырса Мәскәүгә барып, шу Тамга конкурсының призлы урындары менән бергә фотосессия эшләп тә кайтырга максатланганбыз. Әлбәттә ул безнең планда, ул килеп сыгасак, гомумән әйткәндә киләсәктә лә ошо конкурстың ниндидер показ ялма финал турдан без Мәскәүдә лә эшләргә уйлыйбыз. Башкорт милли бидәүстәре. Был конкурста 4 катнашучы һәм беренче катнашучы Абсалямов Ришат Шамил улы, Өфө калаһы. На конкурс мастеров хотел представить свои работы. Они сделаны из Нейзельберга, кольцо, тулпы, подвеска и каптерма. Вот это кольцо называется у нас сынгалды балдак. Это характерно нашему Зауральскому региону. Поэтому я очень рада, что вы восстанавливаете. Надеюсь, что в дальнейшем будут у тебя много заказов, и ты будешь продвигать нашу культуру, наши ювелирные украшения. Удачи тебе! Следующий конкурсант Жамалиев Куат Максатович, Оренбургская область. Интересуюсь башкирской и казахской культурой, в частности ювелирным делом. В своем изделии я сделал акцент именно на схожести с оригиналом. За основу был взят материал мельхиор, так как он внешне очень похож на серебро. Чеканка сделана довольно-таки очень хорошая. Поставленная рука уже довольно-таки, хотя всего-навсего 3-я работа. Башкорт милли бидәүстәре конкурсының киләһе катнашучыһы Махнева Метусова Мария Владимировна, Өфө калаһы. Без һеҙҙе сәхнә түренә ошо микрофон янына саҡырабыҙ. Хочу представить вам свое изделие сулпы. Изделие было изготовлено с помощью
прокатки материала материал выбран мельхиор, потому что он по внешним свойствам схож с серебром. Мария, лично от меня тебе пожелание, что надеюсь, что ты вдохновишься и будешь также продолжать и этнику, этническую стилизацию даже, возможно именно реконструкция изделий. На следующий год надеюсь увидеть вашу работу филигранную. И следующий участник номинации «Башкирские национальные ювелирные и украшения» — это Шахаев Марат, город Уфа. Представлена брошь. Это часть костюмного, то есть украшения. Здесь использован агат, сердоликовые бусы. Следующее изделие — это у нас каптурма, разделяемое, тоже сердоликом. За основу взято украшение с музеев. Ну и завершить хотел каптурмой неразделяемый, цельный. На самом деле мы знакомы с вашими стилизованными изделиями, безупречными, очень красивыми, лаконичными. И очень отрадно видеть ваши работы в реконструкции. Что удивительно, размеры и вот эта утонченность, эстетика, она сохранена. Хотелось бы просто сказать вам спасибо и очень рада знакомству. Спасибо. Милли биҙәүестәр эшләүгә һәр кем үҙ юлы менән килә. Күгәрсен егете Ришат Абсалямов, мәсәлән, һөнәре буенса инженер-нефтсе, атаһынан күрмәк ҡул эштәренә тотонган. Марат Шахаев иһә техник электронщик, ювелир эштәренә осталығы нәселдән килә. Белемен Мәскәүҙә камиллаштырған, хәҙер Малахит ювелир остаханаһын етәкләй. В национальном костюме не всегда и не везде выйдешь. Это, скорее, традиционный костюм, праздничный костюм, не для выхода, то есть, не для работы. Почему бы часть этой культуры не нести, то есть, в современной жизни? Вот мы об этом подумали и решили как-то привнести, то есть, элементы, частичку. Серьги, браслеты, колье, броши, то есть, это абсолютно стараемся делать все. Мы посещали исторические музеи, есть, то есть, литература, то есть, историческая, фотографии, выставки, то есть стараемся отовсюду это брать, черпать. Второе место. Абсалямов Ришат Шамилевич, город Уфа. Ришат Шамилевич, наши самые искренние поздравления. Беренче мәртәбә катнашам. Икенче урын көтәйнем шул. Дөрдәкәндә, потому что мин күргәнем. Икенче агайдың эшләрен анда яман, ник матур. Уровень уже зуррак минекем караганда. Киләсәккә көмештән эшләргә инде уйларым бар. Башҡорт традицион костюм аксессуардары номинацияһында 2 йүнәлеш күҙ уңында тотолды. Хатын-ҡыҙ һәм ир-егет атрибуттары, хатын-ҡыҙ һәм ир-егет баш кейемдәре. Олы буын хатын-ҡыҙҙарының башына ябынып йөрөй торган таҫтар тип атала. Таҫты малһымаҡ оҙон була, ул 3 метрға тиклем. Таҫтар һарауыс өҫтөнән бәйләп ябына, буныһы һарауыс тип атала. Был һаҡалдың өлгөһө археология этнография музейында һаҡлана. Шул өлгөгә ҡарап эшләнем. Был Белорет районы Исмаҡай ауылында алынған инйәр һаҡалы, инйәр тибы һаҡалы тип атала. Тамғала мин 2-нче тапҡыр былтыр Шишмә районы Ябалаҡлы ауылында табып фотоға төшөрөп алынған Круковскийдің фотоһы буйынса арҡалыҡ менән һаҡал эшләнем. Үҙәк райондарҙың инде конкурс бик кәрәк, кешеләрҙең аралашыуы ла, оҫталыҡтары ла үҫә, музейҙарға йөрөп, белемдәре лә арта.
Менә мин музейдан карамаһам, мин белмәгән булыр идем ошо хакалдар булганын. Безнең якта бер нинди хакал да хакланмаган, безнең авылда берәүдә юк. Шуга менә бу тамга конкурслары ел һайын үткәрү бик һәйбәт эш. Стимул да барлыкка килде. Шундай байрам һымак кабул итеп алабыз инде. Ел буе әзерләнәбез. Башкорт халык киеменең аксессуары дигән номинацияга чыгыш ятарга килдем. Әдәбият шаллар менән. Бу шөгыльне мин әсәемнән мирас итеп алдым. Шуңа күрә бүгенге көндә мин ошо әсәем 90 яшенә бәйләгән шәлен үземнең яурыма халык калдым. Косынкалар итеп тә бәйләйбез. Юка, нәфис кенә итеп паутинкалар итеп бәйләйбез. Шуннан палантиндар бәйләйбез. Ошо кулланган өлгеләрде кулланып без төрле кардигандар бәйләйбез. Шуларны бүген күрәтәм инде Алла бирһә. Менә бу гадәти дәбет шал йылы, калын, уртаһы тыгыз итеп бәйләнгән, ситләре бидәкле. Шундый ук калын, зур йылы шәл. Инде ажур вариант. Бұл хәзер паутинка. Юка нәфис итеп иләгән ак дебеттән бәйләнә. Яшь хатын-кызлар бик яратып кабул итә. Ошындый косынкаларда ул йылы и үзе еңгел. Кайыбыз, алапкыштар, күлмәктәр тегәбез, төшелдеректәр эшләйбез. Шуңа мин үземнең эшләремне китергән менә. Менә безнең кайган алапкыштарыбыз, ул безнең якта гына, Белакатай ягында бар. Кайыу, тамбурный вышивка дип әйтәләр орысча, был кайыу. Күлмәктәрдә менә шулай кайыбыз, алапкыштарда менә яулыктар шулай кайыбыз. Кайдан күчереп алам, кайын уйдым, уйлап эшләйем, утырып алам да. Үземчә бер төрле үрәнәк бидәк килеп чыга инде. Тамгала тәү тапкыр. Еңергә дип килдек, әлбәттә, еңелмәһәк тә үпкәләмәйбез. Безнең шундый зур матур күренештә йөрүбез үзе зур бәхет. Сәжидә Ханова Мәсетлер айнынан почетлы икенче урынды яуланы. Ошо алкыштары Сәжидә апай, һезгә яңгырай, сертификат, истәлеккә фото әлбәттә. Ягам менән килдем, үзем эшләгән. Үземнең Ишмәкәй авылында, туып үскән авылында машиндай яга Учалы музейында хакланган. Мин шуның күсермәһен эшләп китердем. Нигеде туланан, тула йөндән хугыла. Сарыктарга, ягаларга, селтәрләргә нигеде эшләйбез. Һаман туйларда, төрле байрамнарда катнашабыз, милли киемдәребез менән. И үзебезнең күңелебез өчен эшләйбез инде бигрәк тә. Элекке хыялдарыбыз, инәйләрнең хыялдары, ягаларыбыз дип, шу хәттем үкенеп утырдылар бит заманында юк, хәзер эшләмәйдер дип. Менә уларның хыялдарын тормышка ашырабыз. Быел гына эшләп үткән кашмавымда күрәтеп үтәм. Монда әлеге тәнкәләр, совет тәнкәләре бисер инде хәзерге заманда. Агы кускар, аягында сарык. Нәйрә апай, ысынлап та һеҙҙең эштәрегеҙ үрнәк булып тора. Бөтә буган в дальнейшем даже на русском продолжу для того, чтобы все мастера, все реконструкторы услышали. Действительно, нужно брать за основу сукно, домоткань. Вот видите, из шерстяных ниток соткали основу, и эта основа во всех музейных экспонатах, она присутствует. И это очень правильно, что вы делаете реконструкцию на таком уровне. Молодцы. Гыйлашева Нәйрә Калимулла кызы, Учалы районы. Башкорт традицион костюм аксессуарлары номинациясында Өфөнән Әлфия Әхтәриева еңү яуланы һәм 100 меңлек сертификатка лайык булды. Икенче урында Мәсетленән Сажида Ханова һәм Учалыннан Нәйрә Гыйлажева, өченче урында Архангелдан Вәсилә Камалетдинова. Һеҙҙең өсөн шатлана, һеҙгә диплом һәм сертификат, 100 мең һум аҡса.
Безнең осталар әле бик безнең шартты аңлап җитмәнеләр микән? Тарихи комарткаларга таянып, алар тергедергә тиешине костюмнарда. Улар ничектер тарихи яктан түгел, музейдагы экспонаттарга таянып, улар үзләренчә уйлагандар, әлеге заманга яраклаштырырга тырышкандар. Ошондый немелер шарт буенча үтмәне. 200дән артык кеше булһа, безнең икенче турга финалга 36 үтһә, бына быел шуларның арасыннан җиңүчеләрне һайлап алдык бит инде. Милли киемдәрдә тарихи дөрестлегендә тергеҙеү катмарлы мәсьәлә. Конкурсанттар борынгы ҡомартҡыларға, фотоларға, музей экспонаттарына мөрәжәғәт иткән. Һәр эш хәҙерге заман милли мәҙәниәтендә үҙ урынын табыр дигән фекерҙә баһалаусылар. Мин бүген шатланып килдем Тамғаға, сөнки халык костюмдарын тергеҙеү йүнәлеше миңә күңелемә ятты. Мин бүген алып килдем инде үҙемдең 20 ел эсендә ҡыҙыҡһынып етештергән башҡорт хәрби командирының поход кейеме һәм яу кейеме. 1812 йылғы Ватан һуғышының сотнигы тип атала. Был кейемдәр Бородино яландарын 12 йылдан бирле хәрби тарихи инспекцияларҙы үттеләр. Киноларға ла төштө, документаларға төштө һәм үҙенең ныҡлығын күрһәтте тип мин ышандым инде. Бүген мин мына үҙемде генә күрһәтмәйем, хәрби тарихи клубымды күрһәтәм һәм үҙемдең командамдағы кешеләрҙең әҙерлеген күрһәтергә тырышам. Сөнки киләһе йыл 1812 йыл Ватан һуғышының 210 йыллыҡ юбилей йылы. Беҙ аңа Башҡортостан лайыҡлы ҡаршылап, лайыҡлы ҡатнашырға тырышырға тейешбеҙ һәм ирҙәрҙе яҡшы итеп күрһәтергә тейешбеҙ. Берҙән ирҙәр беҙ йәйәүле генә ғәскәр түгел бит. Беренсе Башҡорт атлы полкы 12 йылдығы Ватан һуғышында тап ошолай ҡатышҡан, ошондай казачий мундирҙарҙа һәм үҙенең милли асылын һаҡланған. Башҡорт ирҙәренең кейемен мин бөгөн әйтергә теләйем, ул яу ирҙәр кейеме. Бұл комплекста уҡалы елән, һаҡал, ҡашмау, күлдәк һәм алмиҙеү. Туш биҙәүестәр алмиҙеү һәм һаҡал. Ҡашмауҙың ҡойроғон бисерларынан сиккәнмен, ҡош-ҡорт таштар таҡҡанмын һәм дә өҫкө өлөшөндә тәңкәләр менән, бисерлар менән, сулпылар менән биҙәгәнмен. Бәләкәй саҡтан теге милли кейемдәр менән ҡыҙыҡһынап торғайным. Өләсәйем дә шундай нимәләр текте бит инде. Шунан шул килгәндер инде. Үҙем дә тегә башланым. Милли кейем менән шөғөлләнеү күңелде йыуата. Күңелемдә баҫам, ҡыйын булған ваҡыттарҙа ултырып эшләһәң, әҙерәк теге ни булып ҡала бит, рәхәт булып ҡала. Белмәйем, яратам мин шул милли кейемде. Икенсе йылға Алла бирһә, бәләкәс балаларның костюмдарын тегермен, ҡыҙларыма муйынсалар, нимәләр тегеп кейҙермен тием. Ахтамова Сайда Мөхәммәтғали ҡыҙы, рәхим итегеҙ, сәхнә һеҙҙеке. Мин Балаҡатай районының Билән ауылынан, Бәләкәйҙән менә шул ҡайыу эше менән булдым инде. Следующий участник нашей номинации Валиева Ғабида Гибадуллина, город Уфа. Ғабида Ғибадулла ҡыҙы, сәхнә түренә рәхим итегеҙ. Мин инде үҙебеҙҙең Ҡорған өлкәһенең кейемдәре менән шөғөлләнәм. Менә иремдә Ҡорған башҡорттарының кәзәкәйе. Боронғо. Был кәзәкәйҙе ҡарап эшләнек инде. 19-нсы быуаттағы эшләнгән кәзәкәйҙе беҙгә бирҙеләр. Шунан беҙ үҙебеҙ эшләнек. Шул Сарскийға оҡшаған төймәләрҙе алып табып бирҙеләр. Шунан күлмәкте тоже китап, музейный китаптан ҡарап эшләнек, тамбур менән сигеп. Шунан мына ондай билмәүҙе тоже беҙҙең Ҡорғанда шундай билмәүҙәр беҙ эшләйбеҙ. Менә элек боронда менә шундай күлмәкләр теккәндәр, аппликация менән.
Шуһан кайһыларымында сиге эшләгәндәр, кайһыларныкы булмаган. Но минең үземнең кулым белгәс, мин эшләп куйдым. Ну, кемдер эшләй белә, шулай эшләгәннәрендә сигә белгәндәр, шулар эшләгәннәр. Хан безнең Камзулда шул үзебезнеке инде кургандыкы менә кәтәләре нинди матур. Яга, елгә елберләп тормаган дип. Шуннан инде безнең ягала үзенчәлекле ул. Менә монда 5 тояк обязательно була. Булар ла өс кат, икәү кыска, берәү узын. Шуң кушъяулык тоже безнең үзенчәлекле бит инде. Монда инесте сигеп куябыз. Шуң монда кулаксук тоже безнең каләфер менән эшләйбез аны. Гвоздика. Хушбуйдарнамалар булмаган. Кызларны кияүгә бергәндә шулар менән кушып эшләгәннәр. Шул калган безнең юла булып инде. Был ияк астынан тартылганы. Оныһы ни Хакалдырык. Дәүләтова Хәмдия Хайдар кызы, Гафури районы. Следующий участник нашей номинации «Народная одежда Башкир. Реконструкция» Батыршин Артур Данилович, город Уфа. Беш ел элек мәргән уксы дигән хәрәкәттә йөри башлаган инде. Ук атып, шул реконструкция кием мәсьәләләре белән шөгыльләнә торган идек. Шул вакыттан кызыксынам милли киемгә, башкорт киеменә, төрле бават киемнәрен өйрәнәбез. Бүген мин 20 бават башындагы тимер юл эшчесенең эш киеме төйтәм икән. Бұл фотонан Прокудин Горский дигән рус фотографы беренче төтле фотолар эшләй башлагас. Уралга экспедиция килә. Ул экспедициялар күп кенә башкортларны фотога төшерә инде. И төсле фото. Шуга кызыксынып киттем. Бұл образ миңа нык охшаны. Шул төрле әйберләрен өйрәнеп, сигнальный горн, флажоктары бар, бұл фонарь, кәрбит фонаре, ниләр. Фотола билдеге бар, Самара-Златоустовская железная дорога дигән нәмәй. Һәрбер кеше, монда килгән конкурска кеше, улар шурыма яшәй. Төрле киемнәр бит инде. Минем бер 4-5 комплект, уны төрле вакытка, төрле рәвештә киелә инде. Мәргән уксы буһа, мәргән уксыла анда кием талап итәләр, үске кием булырга тиеш инде. Шул ук ату буенча, милли кием киенә. Өйдә хаклайбыз, киенәбез. Бына улар Башкорт халык киеме реконструкция номинацияһы еңүселәре. Артур Батыршин, Айгөл Галиуллина, Габидә Вәлиева, Хәмдия Дәүләтова, Сәйдә Әхтәмова, Илдар Шәйхмәтов, Гөлсем Хусәйенова, Дилара Акбулатова. Бүләкләү тантанаһында конкурстан тыш сыгыштар да булды. Дизайнер Сәлимә Усманова Тамыр каналының Ышан үсмерҙәр сериалы өсөн ижад иткән коллекцияһын тәҡдим итте. Коллекцияны Ышан сериалының төп геройлары күрһәтте. Ак сәскәмдең 7 тажы, 7 көнөм, 7 төнөм, 7 йондоҙ күктәремдә. Ак сәскәмдең 7 ташы, 7 төнөм минең, 7 төнөм минең, 7 йондоҙ күктәремдә. Һибеләләр сәскә тажы ерҙәремә. Эй көндәрем ҡара төнгә түңкәрелмә. Һибеләләр сәскә тажы. Эй көндәрем минең, эй көндәрем минең, ҡара төнгә түңкәрелмә.
Кәлсәр Байғұсқарова «Ышан» сериалының төп геройлары һәм еті коллекцияның дизайнері Сәлима Османова һедің алда сығыш яғаналар, әйдәгіді оларға тағыла алқыштар бүләк итеп алайық достар. Кейім күрһәтүдә шулай ук билдәле предприятиелар, ательеларда катнашты. Башкорт милли элементтары заманса эшлекле киемдәрдә лә сагылыш таба. Милли стильдә тегелгән ират костюмдарын билдәле сәхнә әһелләре, спортчылар, ямәгать эшмәкәрләре күрһәтте. Танылган оста, Мәргән уксы оешмаһы итәкчеһе. Тамга беренче халыкара башкорт милли киеме осталары конкурсында гран-прига лаек булган Юлай Галиуллинның коллекцияһы тамашачыларда зур кызыксыну уятты. За большой вклад в возрождение башкирского костюма «Башкир». Сарала башкорт милли киемен тергедүгә зур өлеш индергән. Семинар дәресләрдә әүдем катнашкан бер төркем осталарга дәүләт наградалары тапшырылды. Селтәр студия агзаһы Әлфия Ахтариева Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек булды. Рафаэль Амантаев, Альбина Исхакова, Юлай Галиуллин, Арслан Бекбаев Башкортстан башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Быел бик күп теләүчеләр булды катнашырга, һәм дә без тагы ла башкорт милли киеменең ниндәй бай булуын, башкорт халкының мирасын ниндәй бай булуын күрдек әлбәттә. Артабанда ошо конкурс елдан-ел үсһен, тагы ла яңа исемдәр асылһындар. Башкорт милли киемен өйрәнергә кирәк, тарихын өйрәнергә кирәк. Киләсәк буындарга белемебезне тапшырып калдырга тиешбез дип уйлайм. Барыгызга зур рәхмәт. Беренчедән осталарыбызга зур рәхмәт. Зур рәхмәт безнең жюри агзаларына әйтәм килә. Киләсәктә тагы яңа үрзәрбез дип уйлайм. Тагы ла яңа коллекциялар барлыкка килер дип ышанам. Барыгызга байрам менән. Тамга 2нче халыкара башкорт милли кием осталары конкурсы тамам. Быел гран-прига лайыклы оста табылмады. Шулай да һәр катнашучы жюри агзалары фикеренчә еңүче дип хупланырга хаклы. 3нче конкурска әзерлек башларга ла вакыт. Ул катнашучылар географияны тагыла киңәйтер, яңа исемдәр асыр, тарихи табыштарга юлыктырыр, милли үзаңды үстерер, рухыбызны ныгытыр. Тамга конкурсының төп максаты ла шул. Башкорт телендә һөйләшәм, башкорт телендә. Минең йөрәк тамырларым башкорт yerендә. Минең йөрәк тамырларым башкорт yerендә. Туган телем, минең туган телем, күкте биргән газиз телем, моңландырган, ыкландырган, атын миратлы изге телем. Туган телеңә һөю гаиләннән башлана, баланың күңелендә ул мәңгегә тамырлана. Халкыбызның тарихына олы хөрмәт һалына, киләсәктә буындардан буындарга тарала.